Күреле, Петров майданында икебез генә икән бит без. Әйе. Ничек серле монда. Бүтән елларда монда булыр иде машина. 50 меңнән артык халык. Шау-гөр килер иде тырлап аланы. Тик ни хәл итмәк кирәк. Монда хәзер инде безгә җырлап кына йөрергә калды. Караны мин әйтәм, көрәшеннәрне җырлап, биеп кенә яши дип уйламасыннар тагын. Без бит әле җиң сызганып эшли дә беләбез. Менә районыбызның Кылышчы авылында алтын куллы һөнәр остасы яши. Милли күлмәкләр тегә, җылаларны, гырыф-гадәтләрне тирәнтен белә. Авылларында музей жасауга зур өлеш керткән Максимова Валентина Петровна. Без аның белән хәзер якыннан танышырбыз. Ул безгә түшлек жасау һөнәрләрен тирәнтен аңлатыр. Шып-шын мастер-класс көтә безне. Аның булышчылары да бар. Авылның фольклор ансамблен һәм Том Жындызы фестивале гран-при иясе Ангелина Салганованы, фестивальнең лауреаты Арина Трушинаны да күрербез. Ай, инде тамакса, каян алдың син аны? Әбит. Әбиң тектемени? Миңа да тиге алмас микән? Миңа да кирәк иде. Миңа өйрәтмәс микән? Әйдә әле, керик янына. Sağmısız kızlar, sağmısız. Beylemge barasız bagay. Kirigiz eyde, uzağız. Kelegiz mında, kelegiz. Mında sen otar eyde, Vasilyak. Eyde sen de Arina otar. Neyi başlar bilen yürüysüz? Beylemge barasız mı, yok mu? Әйе. Malatsı, yarar. Мен mında, mine şuşa sizin gibi kızlarga, tutilerge, öğretirge kilgen idim. Ders uzdurarga. Mine şuşunday tomaksalar işlerge. Mine Vasilyak'nıqa kebe gittirip. Sina da şuyma Arina? Әйе. Yarar. Öğrenirsin mi sen? Әйе. Yarar. Yakınırak itip otur. Yarar. Bugün bit bizning beyrem. Petrov beyremi. Mine ilikigi vakitlarda da sizin gibi matur kızlar, mine şunday matur kiyimler kiyinip, kireşinçe kalpakların kiyip, mine şunday tomaksaların beylep, oyunga barganlar, tugerek oyunga barganlar. Mine min barşa bütün kireşinlerini de, barşa başka dostlarımız, tatarlarını da şuşu beyrem bilen tebrik edem. Dünyalar imin bulsun, şiirler bitsin, gitsin tizrek, жылы матур күннәр башлансın, Petrov'dansın, жайгы тәдиселәр дә элекке заманда шулай дип әйткәннәр, алдагы тормышыбыз матур булып дәвам итсен иде. Инде хәзер әкрен генә менә шушылай дәрескә күчиек. Ярар. Менә шушындай мен sizge şın tamaksalar alıp kildim. Ne şuşunday tamaksalarını bizne ebilerimiz kiyen. Alar nere bugünge hatlı şuşlay kiyip yürüyler. Ala ülken yaştaki kunakka barganda. İlikigi vakitte alarda gün sayın kiyenler. Gün sayın mene şuşunday tamaksalarını kiyip alar irten bitlerin yuğaştın, başların beylegeş, gülmeklerin kiyegeştin. Mene şunday tamaksaların beylep koyatırgan bulganlar. Mene bu tamaksa gündelik tamaksa. Mınsız oramga çıkmaganlar elek. Bu tamaksadan tışta eli başka türlü bik köp tenkeli kukrek bizek işleri bulgan kireşinlerde. Bugün indi biz barıtik mine şuşu tamaksa turundağına söylerdik. Ama biz indi mınday tamaksa işli olmayız bugün. Çünkü birinciden bizning indi mınday zor tenkeleri bizde yok. Şun mınday tenkeleri bişlay bit. Anları mine Arina Karali, mine bunun bu ülüşünde merjen diler bizning ebiler. Merjen digenleri ol karal, şunday asıl taş dip eytiginde. Bu her vakitte da üskülüşüne, tamaksanın üskülüşüne tegilgen. Matur etip tizip, onun mine şuşunday bik qorangı tüstögüsü de bulgan, mine şuşunday aşığırak tüstögüleri de bulgan, mine şuşunday merjenler tizip
iş башлаганнар башта. Аннар инде тәңкәләр тезелгән. Менә сиңа кызыксындырмыймы? Менә ни өчен менә ул 2 генә рәт икән? Ни өчен күп түгел? Менә хәзер белеп китәбез шуны. Чөнки бу безнең көндәлек. Менә моны яшь кызлар да кигән, өлкән яшьтәге әбиләр дә кигән. Бу көндәлек булгачтан ул бит күрәсезме? Тотып күтәреп карале, җиңелме ул? Yok. Менә бит нинди авыр. Менә шушыны кигәчтен бит әле эшләп тә йөрергә кирәк булган. Пишән чабырга да, пишән җыярга да, уракка да төшәргә кирәк булган. Әгәр дә монда күп тәңкәләр тегелсә, ул бигрәк тә авыр булган булыр иде. Шулай бит. Шуңа күрә бу көндәлек тамаксалар, менә шундый зур бүтән дигән тәңкәләрдән, менә беренче рәте аның безнең кичкенә инде вак акчалар, аннары зур акчалар. Мындай шын тамаксалар, ана әле безнең кылыччылар нинди дип әйтәләр? Кем белә? Уенҗака диләр, име? Безнең җакта. Башка якларда аны тамакса да диләр, андый сүзе дә бар. Менә хәзер бит инде безнең мондый тәңкәләребез юк. Безнең инде булса, әгәр дә кайсы бер кешеләрдә җыелып калса, менә шушындай элекеге инде хәзер кулланыштан чыккан 1 тиен бар. Менә тотып карал синаларны. 5 тиеннәр. Менә шуларны әгәр дә сезнең дәдәйләрегез, әтиләрегез тишеп бирә алсалар, сез дә шушындай тамаксалар эшли аласыз. Әмма ул 2 генә рәт тисәң бик аз була. Шуңа күрә әйдәгез без бүген аны әзрәк заманчарак иттереп, зуррак иттереп, менә безнең Василевныкы кебек иттереп эшлик әле. Менә шушындыйрак иттереп. Шуңа күрә мин сезгә бүген әйберләр алып килдем, нәрсәләр кирәк икәнен. Эшне нәрсәдән башларбыз икән? Иң элек күлмәк теккәндә нәрсә кирәк башта? Өлгө кирәк. Өлгө ясыйбыз. Өлгө ясау, моның өчен бер гади газета кагазы алсагыз да була, нәрсә ватман кагазы алсагыз да була. Менә шушыны хәзер без урталай бөклибез. Менә шушылай итеп булды. Бер кат бөкләдек. Һәм үскелештән әз генә итәбез дә, бу табарак киләбез дә, төп-төгәл иттереп, менә моннан да бөкләп куябыз. Булды. Моны юк, моны булай зур урталай боякка бөклик. Минем кагазым кичерәк булган. Шуңа күрә күрсәтәм. Булды. Хәзер безгә кирәк карандаш. Карандашым. Әзрәк линейка кирәк. Менә монда безнең килеп чыкты бит. Сызык. Сындырдык без аны, әйме? Менә шушы. Хәзер менә шушы ноктадан 6 сантиметр бу таба киләбез. Буякка да киләбез. Билгеләдек. Һәм аска таба тоже. Менә монда булай булды. Төскә безнең кирәкми. Шуны шушы нокталарны әкрен-генә мынашайтырып, бу безнең муен уемы булып чыга. Менә бу җир булып чыга. Муен уемы булып чыга. Булды. Хәзер менә шушы нокталарда линейка белән өскә шулай җибәрәбез. Вертикаль сызыклар. Булды. Хәзер инде уйлыйбыз. Безгә шушындай тар гына кирәк микән? Әллә шулай зуррак итеп микән? Ләбез зуррак итәбез без моны. Хәзер моны без билгеләйбез. 2 ягы да тигез булсын өчен, менә без бөкләгән сызыкны кабат бу таба бөкләйбез дә. Алай әгәр дә без алай итеп эшләсәк, безнең өлгебез тигез, яхшы килеп чыга. Бу өлеше безнең тигез көе бара. Без аны где-то бер 4 сантиметр иттереп, пусть 5 булсын, билгеләйбез дә. Бу өлеше шулай бара. Бу җирен әзрәк менә шулай түгәрәкләп куябыз. Монда бу өлештә безнең төймә электригә төймә тишеге булыр. Икенче ягында төймә булыр. Хәзер инде әгәр дә без моны шушылай гына алсак, күрәсезме, ул нинди генә тар гына булыр иде. Без андыйны димәдек, без зурны эшлибез. Шуңа күрә без аны зур, менә булайрак итеп ясыйбыз да. Аннары
Керек жерлерін кесіп алабыз. Міне шушылай. Өзіміздің сызған көтлерімізден. Бұл бізге құмаша өтмесі алып қоябыз. Міне бұны тегіз етіп тұтырғыз. Үтіге сілкініп, дұрыс түгіл үлгі келіп шықмасын үшін. Кесебіз. Қазір. Тұтарға керек. Бұлшысыны да алып қоябыз. Болды. Міне қар бұлай көмашқас. Міне біздің үлгіміз келіп шықты. Тағын бір қат айтам. Әгер де кішірек керек болса, міне бұл үліштен үзімізге сол елізінен керек. Міне шушылай айтты. Ярар. Қазір біздің шуша қағазда үлгіміз бар. Бізге қазір керек материал. Материал ғадетте қора түсіні сойлағанlar. Міне қора дейді. Не үшін қора түс сойланырсың? Міне айтып кетегіз. Bu, bilesiz mi нәрсе үшін? Біздің бит bu тамақса күлмеклер үстінен, киім үстінен кейлі. Анары, оңа біз нәрсе тігеміз? Тәнке тігеміз. Тәнке ол нендей? Күміш түслі. Міне күміш түсі көресіз ме қора жерлікте ол нешек ойырылып, мотор болып тұра. Шай бет? Ойырылып тұра. Андарысы, біздің бит енді кірәшіндерінің көп күлмеклері алар шия түсінде, шундай бордовый дейме. Шундай клетка, міне біздің аринаны қатыслы. Міне шушы жерлікте біздің қора түс өзі айырылып, матыр болып тұрады. Анар бітінде элекеге вақытта біздің кірәшіндерінің үш түсі. Бірсі ақ түсі болса, бірсі аның міне шушындай қызыл түс болса, үшіншісі аның міне қора түсі. Міне ақ түс ол біздің ғалем түсі, шисталық түсі, еркінлік түсі. Міне шушы түс. Қызыл ол біздің құяш түсі, жылылық, жаңалық, жаңару, жаңадан туу. Міне шул. Қора ол біздің туйындырушы. Міне үш түс біздің мәжусилерден келген үш түсіміз бар. Шулай болғаштың көпшілік йұртта, құжалықта дейм, күндәлік тұрмышта қоланылған түслер бітінде бұл. Киімлерде шундай түсте, манулар да шуңа. Шуңа көре біздің бітінде мұндай әйбірлеріне қотын қыздар ішлеген. Қол астында міне шушындай, я болмаса міне шундай қойы қызыл түс, я болмаса қора түс. Оқ түсте біздің міне бет. Ол әлдәне ойырылып тұрмай. Ансы да бар әлдәне. Міне шуңа көре шул қора түс. Біз де бүгін қора материал сойларға тиіш болабыз. Но элекелі вақыттағы міне бұрынғы нелеріні алсам, ол қот әлдәнеше нені тоқыманы тегеп, сырып, аннары тіккенler. Бұл ендіға юмшары біткен, çünkü майынды 100 жыл ғана болса әлі. Ол қоты болып тұрырға тиіш болған. Әгер де біз міне шушы үлгіні тоқымаға ғына, міне шай тоқыманы алдық, misal үшін. Тоқыма біздің қора тоқыма, біздің сияңа үлгі, міне шушында. Біз әгер де мұны алып, мұның біләңіне сызып тексек, біздің ол бик тұтнақсыз бола. Біз аны кие алмас едік, бейли алмас едік, ол шөбәләніп, шундай тұтнақсыз болып тұра. Аны қотырырға керек. Әгер де енді сенің мақсус шундай қотыратырған дублирин деген материал болмаса, сен, конечно, қот, 50 қот, міне 4-5 қот, міне шушындай тоқыманы 4-5 қотлап, сырырға тиіш боласың. Мұн қазір бітінде кебітте бар айбірде бар. Міне шушындай бір яғы, көресің ме олтырап тұра? Клей. Бұл яғаның шума бұсы оң яғы. Мәші клейлі яғы, бұл дублериннің мұндай түрі, аның жұмшағы да бар. Міне мен мұндай қотысын таптым. Қазір мен мұны шул дублерин үстіне үлгімді қоям, сызып алам. Міне сызып алғаннан соң менің міне шушындай өзіне көре тоғы бір үлгі келіп шықты. Міне шушындай. Міне арины тұтып қарап сені. Міне шулай бара ол, еме. Міне бұл клейлі. Міне клейлі яғын. Міне сенің бұл тамақсаға деп алған материалына үстіне мына шайтып қоябыз. Тегізлеп қоябыз.
Мында инде материал оның әзірәк қырда запастары да қалсын. Нәшәйтіп қойғаннан соң, яқшылап тұтып, қызған үтік білән үтіклейбіз. Шуңа күрә Арина, әгәр дә сен үзең эшләсе булсаң, бу эшне сен өлкәннәрдән сора. Чөнки моның қойнар үтік белән эшләргә кирәк. Моны өлкәннәр эшләп булыша ала. Димәк, без беркетәбез. Хәзер biz моны беркетәбез. Менә безнең туқмага беректе. Менә монда менә энә белән каплап куйган. Мен хәзер ала барыйм әле. Буталмас өчен бусын без уже эшләдек. Хәзер менә без аны туқмага беркеттек. Сәтим әле мен аны. Вот Камил безнең төймәләрдән эшли әбисе белән. Менә без аны беркеттек хәзер. Менә күрәсең, ул купмай, каты булып тора. Шулай бит. Хәзер безгә бул гына бармый бит әле. Безнең моның арткы ягы да булырга тиеш. Арткы ягына без ныграк, катырак туқма, менә тотып кара. Менә шундый. Хәзер инде кием тузмый бит ул. Менә шалбарлар, юбкалар, шундый калын. Менә аларны да кулланырга була. Менә моның бусы уң ягы булырга тиеш. Шулай булгачтан, хәзер без моны уң ягына монда куябыз. Булды. Хәзер безнең беркелгән, менә бу дублерин беркетелгән үлгене тоже буның бу ягы уң яг калачак. Аны да уң як белән уң як бергә куйдык. Хәзер моны бик яхшы иттереп, энәләр белән беркетәбез, шуып йөрмәскә. Менә шулай итеп беркетәбез. Синең бик матур чыга, красиво у тебя получается. Менә шулай итеп беркеттек, име. Хәзер нишләргә кирәк? Икенче операция безнең китә хәзер. Карагыз. Менә именно менә шушы дублерин буенча машинада, я булмаса кул белән тегеп чыгабыз. Только менә бу якны гына. Менә бу ике як, менә шушы як. Монда хәтле. Тик-тик дибез моны, име. Бусы әле торып тора. Тик-тик. Хәзер без монысын алып торабыз. Менә без моны тик-тик. Менә ул тигелде безнең. Ябышылган, тигелгән. Хәзер бу өлеше тигелмәгән. Только бу ягы гына. Хәзер безнең менә бу bütün кирәкмәгән уже безгә кумаша үтә торган җирләрен кисеп алырга кирәк. Моның өчен безгә где-то менә шушылай иттереп мел белән сызып чыгарга була. Или сызмыйча карап кына инде булдыра алсаң әгәр дә шул эшне эшләргә кирәк. Моны да алып куйдык, тик-тик без моны алдык. Хәзер кистек. Менә безнең кырдан күпме калды? Хәзер безгә кирәк кулак койчы. Койчы кирәк. Хәзер инде монда безнең тигелгән булгачтан энәләр булмаса да ярый. Әмма менә бу урта өлештә энәләр булырга тиеш. Энәләр торсын, алар безгә кирәк була. Хәзер безгә бит моны бу бит әле тискәре ягы. Тискәре ягы безгә моны әйләндерергә кирәк. Шуның өчен әйләндергәнче мотор булып, тигез булып әйләнсен өчен менә моны күп кешеләр белмиләр. Менә булай эшлибез. Менә мондай түгәрәк җирләрдә кырына ук барып җитмичә, менә булай итеп кисеп алабыз. Әз генә еш итеп кисәбез дә. Кискәннән соң менә безнең менә монда эләктереп куелган бит. Безнең бит әле бу өлеше киселмәгән. Хәзер инде менә бу өлешне менә бу прямо ак җиргә теләтеп, ашайтып кисәбез шушылай. Моны кисеп алабыз без. Бу муен өлеше. Менә шушылай итеп кисеп алабыз. Менә хәзер без аны кисеп алдык. Менә ул шушы рәвешле. Кисеп алдык. Хәзер безгә моны әйләндергәнне дә күрсәтим әле. Булмады бу. Әйләндергәнне күрсәтәм. Чөнки әйләндерү читен. Менә ул эшне ничек эшләргә икәнне обязательно күрергә кирәк. Түзәбез. Шуңа күрә моны кисеп бетерәбез. 40 кат ишеткәнче бер кат күрүең. Шуңа күрә һәр бер эшне дә
Әкрен генә ашыкмыйча гына. Бу эш бик вак эш бу, җиңел эш түгел бу, тиз эш тә түгел бу. Тиз генә бүген генә утырдым да эшләдем түгел. Бу эшне эшләр алдыннан әйбәт кәеф кирәк. Рәхәтләнеп эшләргә. Булды. Бусы безнең крама. Аны инде уже албыргыттык. Булды. Менә хәзер безнең бу эшне без әкрен генә булай итеп кисеп чыккан идек, әйме. Хәзер безгә әйләндерергә кирәк. Бу эшне булай эшлибез. Хәзер ашабыз. Менә моның арткы өлеше, бусы алгы өлеше. Менә моны әкрен генә менә шушылай итеп җайлап кына. Чөнки менә бу ткань тукма тартыла ул. Шуның өчен әкрен генә эшләргә кирәк. Җайлап кына бөтен эшләгән эшләрне юкка чыгармас өчен без моны җайлап кына. Кызым, син миңа беседкага җыя тор. Күрсәтергә кирәк була. Син бит аны беләсең, әйме? Менә шушылай без әкрен генә әйләндердек. Менә әйләнгәч, нәрсәгә әйләнде ул? Карагыз әле. Бер дә шамаган инде, әйме? Тамакса булыр дип. Менә шушыны без хәзер бер булырдай бер хәлгә китерергә кирәк безгә. Моның өчен безгә кулга алырга кирәк энә белән җеп. Менә шулай ак җеп, кара җирлектә ак. Аннарысын менә шушылай иттереп кул белән ышкый, менә обязательно, чтоб теге шов яхшы булып чыгып, арттагы тукыма алга күренмәслек иттереп типшеп барырга кирәк. Утук белән генә басырсаң булмыймы? Ой, утук белән генә булмый шул. Менә утук белән бастырырга кирәк типшигәннән соң. Вот. Шуңа күрә тигез чыкмый, яхшы чыкмый. Чөнки бу безнең күрәсезме? Әгәр дә без менә булай иттереп кисеп чыкмаган булсак, менә монда безнең шундый пишмаклар килеп чыгар иде, бөтенләй әйләнеп биреп тә булмас. Әйе, менә бу любой әйбергә шулай. Менә шулай итеп киткәннән соң типши барабыз. Так, бу операцияны менә без моны типшеп тә чыктык. Менә шулай итеп. Типшедек, агына белән, җеп белән име. Аннары типшигәннән соң утюклыйбыз. Тагын бер кат. Бу яктан да утюклыйбыз, бу тискәре ягы була. Бу яктан да утюклыйбыз. Хәзер утюкләгәннән соң инде уже без бу ак җепне суырып ала алабыз. Ул безгә уже кирәкми. Әкрен генә ипләп кенә буларны суырып чыгарга була. Хәзер безнең нәрсә калды? Безнең бу муен өлеше эшкәртелмәгән, шулай бит. Аны хәзер нәрсә белән эшләп була икән? Элекеге вакытта менә аны шушылай. Менә монда даже төсле тукма белән эшкәртеп алганнар, аның артыннан киткән мәрҗәннәре. Без булай эшлибез. Безнең хәзер кибетләрдә сатыла касая бейка дибез без аны. Махсус шушындай теге туры булмаган уемнарны эшкәртергә. Касая бейка, аның менә ул. Аның була менә кызылы була. Менә без кызылны куя алабыз. Аның менә караны безнең бу тамаксага биттә бара кирәк булса. Әле аның була шундый, менә мондай көмеш төслесе дә була. Андый белән дә бик матур була. Менә шулай итеп, әгәр дә без шушны итеп эшкәртсәк. Хәзер без моны ничек иттереп менә бурдык бит инде, хәзер моны әйләндердек, тектек. Менә мондай калдык җирләрне әйбәтләп тигезлибез. Менә алар безгә кумача итәчәкләр. Так, нәләрне алдык. Яңадан соң була эшләп була. Хәзер без моны була эшлибез. Менә кызыл төс белән, кызыл төс әйбәтрәк күренер. Шуның белән шуны булса. Менә шушы алабыз. Монда да кулыш кирәк хәзер инде. Энәне алып, азрак моның запаска калдырабыз. Дөрүк менә шулай итеп. Яртысына тискәре ягы эләгерсен, яртысына уң ягы эләгсен. И шушылай барабыз, тигәбез типшеп, менә шушылай итеп типшеп чыгабыз. Менә булай типшеп чыктык без моны. Менә булай итеп илгече өчен әле запаста калдырдык. Яңадан без аны менә шушылай итеп тигеп куячакбыз. Бу монда төймәләктергә калачак. Менә ике яктан да тигелеп барды. Хәзер безнең шуйный машинадамы, ялмаса кул беләнме, менә моны уже тигергә кирәк.
Һәм менә бу ак җебен алып ташларга. Нәдән алып ташладык монда инде уже. Так, буталмаска буларны алып та куям. Чөнки хәзер без буталабыз аңа. Менә монда. Булар кибеттә сатыла, кыйммәт түгел булар мондай әйберләр. Менә хәзер уже тигелгән, элгеч куелган. Эшне бөтенләй эшләп бетергәннән соң гына монда безнең төймә таксак, пугыйтса. Менә шулай электрле, шулай булырга тиеш. Бу инде почти готовый. Нәрсәсе җитмәй? Тәңкәләр җитмәй. Менә тәңкәләр юк. Бизәргә кирәк. Нәрсә белән бизибез дидек? Иң тәңкәләргә хәтле. Мәрҗән белән. Но безнең хәя мәрҗән бармы? Юк. Но кибеттә безнең нәрсәләр бик күп. Бисер, аннары менә шушындай стеклярустар, бисерлар күп. Нинди генә матур бизәгеч әйберләр юк. Аларны да карыйбыз. Да ул бизәгеч әйберләр дигәндә мин сезгә киләм бит инде булай ниләрне муен япаларны да күлмәкләрне килеп карыйм. Сез аларны Мамадыштан гына алмыйсыз инде. Сез аларны кайлардан җыеп кайтасыз? Шаллыда махсус шушындай кул эшләре белән шөгыльләнүчеләр өчен шундай отделлар бар кибетләрдә. Шаллыдан җыям, Нижнекамскидан җыям. Мамадышта да бик бай хәзер. Мамадышлар алар нәрсә сорасаң, шуны алып кайтып бирәләр. Теге Нурислам кибете бит әле. Менә шул кибет күп әйберне алар үзләре алып кайтып бирәләр. Ярмаркаларга да йөрисез. Аннарысың, 1000-нчы гел булды Спасский ярмарка. Спасский ярмаркадан күп итеп алып кайта әйберләр. Шуңа күрә бөтен җирдән дә эзләгән кешегә хәзер бүгенге көндә бар. Аннары менә хәзер карык тагын. Монда безнең мәрҗән тәңкәләр. Безнең бит инде хәзер ничек дип әйтим инде. Әйдәгез без заманча итеп бизик инде хәзер мондай ниләрне, тамаксаларны. Гел теге тәңкә генә, я булмаса бер рәт мәрҗән генә калдырмаyak. Менә мисал өчен әлбәттә башта без моны эшләп бетергәнче бит әле нишләргә тиешбез. Мин буларны пока әйләндереп торыйм әле, безнең күзгә тормасыннар. Менә бу безнең бүгенге эшләрне бетергән эшебез дип. Димә? Менә ул элгече бар, төймә тагасы калды, тәңкәләр тизәсе калды һәм бизәсе калды. Нәрсәләр белән бизәп була икән. Моны тоттым да тигә башладым түгел. Иң элек башта тизеп карарга кирәк. Урнаштырып карарга кирәк. Менә безнең Камил белән тетя Али утыралар, алар кап-кадый, менә шушындай бер савыт җыелган шушындай төймәләрдән. Менә бик оригинальный идея менә бу. Менә шулай итеп тәңкәләр, мондай акча тәңкәләрдән генә түгел, менә мондай, чөнки булар юк, аз булар уже. Менә шулай төймәләр белән дә эшләп була. Алар һәрбер өйдә дә бар. Менә күрәсезме? Менә син моны үзеңдә эшли аласың инде. Теге папаңны тишеп бирәле дип йөри алмыйсың. Аттратмыйсың. Менә шушындай төймәләр белән дәшә. Менә бит аны ниндиләре генә юк. Кара төсләр, төрле төсләр белән нинди узарлар ясый аласың. Менә алар сезгә идея бирәләр икесе. Хәзер без нәрсәләр белән бизик микән? Беренчедән, безнең бу өлешен аның тасма белән дә бизәргә булыр иде. Но бу юлысы без тасмасыз гына калдырабыз. Безнең әйберләребез, нәрсәләребез бар. Менә мондай беркетә торган бизәкләребез бар. Буларны хәзер тагын күрсәтәмен. Тагын безнең матур итеп бу җиргә куймы мин аны сез күрсен өчен дә ак җирлеккә штаб булсын. Менә мондай кибетләрдә һаманда шул кул эшләре кибетләрендә инде. Менә шушындай әйберләр бар. Менә шушындай әйберләр бар. Күрәсезме? Хәйгә дә без аны монда бергә онда куеп торыйк әле. Матур буламы? Матур була, ничек матур була. Я булмаса менә мондайы, без аны мондайны да куеп карый алабыз. Менә шуларны бөтенесен алдыбызга куябыз. Бу безгә әзрәк фантазия килсен, уй килсен, шуның өченгә каршыбызда торып торсын ул безне. Һәр вакыт эшләгән чагында булган әйберләрегезне башта чыгарып тезегез. Менә минем кебек, менә шушылай. Чыгарып тезеп, аннары менә шушыларга карап утырып, әзрәк менә шулай акчаларны да менә шулай иттереп, энергиясен, үзеңнең энергияңны биреп уйлап утырганда, яхшы идеялар килә, яхшы уйлар килә, менә шунда эшли башлыйсың. Матур булып бер нәрсә булса да килеп чыга инде.
Аннары хәзер минем мондай әзрәк акчам да бар. Элеккегедән менә бу 1 тиеннәр, ниләр, 10 тиеннәр. Но аннары әле минем бар менә шушындай кибеттән сатып алган махсус шундай җиңел генә паетка диләр аны. Менә мин аны сезгә күрсәтәм. Алар кибеттә бар. Менә бу җиңел ялтырап тора торган сәхнәдә ясар өченгә сәхнә киемнәре эшләгәндә кулланырлык шушындай паеткаларым да бар. Менә булай аларны шушылай барыбер тегәсең, алың тишекләре бар. Шулай тигәме? Хәзер тәле хәзер моны әйләндереп куябыз да. Син менә паеткалар белән үзең берәр нәрсә тизеп кара әле покага. Может синең берәр ни килеп чыгар идея, сиңа паеткалар. Аннарысын менә шушындай булары да кибеттә бар. Булары инде уже как бы тәңкәләр. Менә шушындай буларның илгечләре дә бар тигеп куярга. Менә булар белән дә. Менә хәзер шушлар белән тизеп карыйбыз әле. Нәрсә эшләргә булыр икән? Тәңкә тизә башлаганчы, башта безнең менә бу муен өлешен мәрҗән белән, нәрсә белән булса да бер нитәргә кирәк. Нәрсә белән эшләргә икән? Кызым, ты не подскажешь? Как нам дальше? Может, менә бу бисер белән. Менә хәзер минем кызым бисерларны менә шайтып тәңкәләп җыйды, нимә? Әгәр уларны озын итеп күрүтеп җыйган булса, менә булай итеп без аны менә булай итеп тигәрик берничә рәт. Менә шайтып берничә рәт менә шулай җыелган бисерны. Менә уларны күпме җыйга инде, как раз бер нилек, бер рәтлек менә шулай итеп. Әгәр дә менә безнең хәзер менә монда Василия җыйган нене шулай итеп куйсак, уларны тагын икене җыйсаймы, кызым? Аннары икесендә, шуның астыннан нәрсә куярга булыр икән? Кызым, җыйга что бы еще? Әйдә, моны куябызмы? Менә монда куеп карыйк. Хәзер монда безнең тәңкәләребез. Давай ты мне раздели, пожалуйста, поменьше который вот тут маленький есть, побольше есть. Менә мондай бәләкәйләре карады. Вот. Хәзер менә шулай тизеп карыйк без моны. Тизәбез. Без алай-болай бәйрәмгә соңга калмыйбызмы? Түгәрәк уенга безне инде чакырмыйлармы? Эшкә бирелеп. Соңга калмадык микән? Юкмы әле? Тиз-тизрәк кыймылдыйк, соңга калдыгы. Менә шуңа әйтәм бит, тизәбез дә. Бүген тигеп бетерә алмасак, без аны нигә сотовыйларда бар бит безнең ниләрдә, телефоннарда төшерәбез дә. Аннары онытсак, кайтка шуннан карап эшләп тә бетерәбез. Менә безнең бер рәттә ошыймы сезгә? Менә шушлай. Но безнең бит әле тамаксалар, алар бит инде бөтенесе капланып бетсәләр генә бит матур булалар, шай бит. Тәңкәләрнең кайберләрендә тәңкәләр бер ике генә рәт, кайберләрендә бик күп рәт. Аның берәр нинди нәрсәсе бармы? Әһәмиятле дип әйтәм. Моның элеккеге заманда байлар байлыктан кемдә күпме тәңкә бар, этерас, име. Аннарысы бу көн сайын бәйли торган менә бу муенҗакада 2 генә рәт булган. Моны уенга чыга башлаган кызлар таккан һәм көн сайын әбиләр, түтиләр таккан. Инде бәйрәмнәргә бара башласалар, алар инде башка төрле, безнең керәшеннәрдә күп төрле шундай көмеш тәңкәләр белән бизәлгән әйберләр булган. Менә бу дәвәт. Моны Мамадышта, менә бу Кылыччыда кәсилә диләр. Татарларда хәситә. Но татарларда хәситә ул ювелир, менә шушындай ювелир эшләнмәләр белән бизәлгән, анда тәңкәләр аз була. Менә керәшеннәрдә, утмуртларда, мариларда, аларныкы чуашларда тәңкә күбрәк. Мондый ювелир эшләнмәләр, алар берәү, икәү, теге күз тимәскә дигәнгә генә бер җиргә генә кыстырылган гына була. Менә шушындай әйберне өстәмә шушыңа кигәннәр инде. Тагын сакал дигән, түшлек дигән зур, анда тәңкәләр бик күп булган. Андыйларны бәйрәмгә генә кигәннәр. Менә шуңа күрә аерымлыклары шуннан. Кайда тәңкә күбрәк. Бу әйберләр бөтенесе дә кызы әбисеннән онығына, кызына менә шайтып калып килгән бит инде.
Kiyevga chiqmagan qizlarning, Kiyevga xotinlarning chiqmagan rasmisi bormi? бар. Kiyevga chiqmagan qizlar гадәттә мондый дәвәтләр кимәгәннәр, зур ниләр кимәгәннәр. Алар кигәннәр бары тик менә шушы уенга чыга башласа, әгәр дә 13-14 яшьтә ул уенга чыга башласа, уже мондый муенчакны таккан. Ул инде уже булды. Менә шушы тагын бер нәрсә әйтәсем калган. Менә бу муен өлешен эшләп бетергәннән соң обязательно эшләгез менә бу соңгы кырыена. Кырый рәтен улам мы потом твое посмотрим. Ты очень красиво делаешь, только громко не говори, улам. Ладно, а то ты мне мешаешь, пожалуйста. Менә бу соңгы рәтне эшләп бетереп куярга, ул дальше эшләү өчен җайлы, шуңа күрә. И тагын бер әйберне әйтеп китәм. Менә бу кырда, менә булай кырда итеп эшләргә түгел, чыгып тәнкә чыгып калырлык булсын. Шулай итеп тегергә кирәк. Менә мин бер эшне онытканмын әйтергә. Үземнең күзем инде өйрәнгән минем. Мин аны үзем булай да чамалыйм. Әмма әле яңа гына эшли башлаган кешеләргә мин линейка алырга нитәм, тәкъдим итәм. Һәм ак карандаш. Бу цветной карандашлар арасында бар. Бу эзләр сызар өчен дә. Менә булай ничек тигез булып барсын өчен. Менә шуңа күрә бу әйберләр кирәк була. Но мин инде хәзер күп итеп эшләгәчтер, минем күзем өйрәнгән, минем күзем тигез бара. Но әле беренче эшләүчеләргә ул кирәк була. Siz менә күп итеп эшләгәч дигәндән сез күпме тамак сатыктыгыз икән инде? Муенчакка. Әйтә алмыйм. Бин күптер инде. Күптер инде, күптер. Сез ничә яшьтән, ничек кайдан Юк, тегәсез? яшьтән тигә текмә, тамак салар текмәдем. Аның өчен акча кирәк иде, акча юк иде, тәнкә юк иде. Ә мондый әйберләр сатылмыйдыр иде. Элек мин кичкенә сезнең кебек чагымда кибетләр бик бай түгел иде. Бүтән кирәк әйберләр юк иде. Шуңа күрә бу эшләрне мин соңгы 10-15 ел тамак салар эшли башлаганыма. Чөнки юк алар. Кибет әле менә бер тиен белән 5 тиен яңа гына юкка чыкты. Нидән? Кулланыштан бетте. Аларны да бит әле тишеп булмады, алары да юк иде. Шуңа күрә бу эшне бик иртә башлап булмады. Менә шулай итеп, башта кырны эшләп бетерсәгез, менә шулай эшләп бетерәбез. Соңга калмыйбызмы без Петровга өлгерәбезме? Ярар. Безне анда көтеп тормыйлармы? Менә шулай итеп, хәзер моны буш калдырып булмый бит инде. Урта эшне дә бизәргә кирәк. Нәрсәләр дә булса. Менә шушы тәнкәләр белән. Мондый тәнкәләр кибетләрдә сатыла. Һәр кем үзенә, я булмаса бүләккә берәр туганына шушындай матур тамаксалар эшләсә, бүләккә алырга. Син риза булырсыңмы бүләк алырга? Арина, син ризамы менә шушылай ясаганны? Но син инде хәзер остарасың, өйрәнеп китәсең бит, әйме? Но барбыр да без сиңа бер тамакса бүләк итәбез әле бүген. Алла бирсә, бәйрәмгә, менә Петровга хәзер барырга. Менә шушылай итеп азакка хәтле тезәбез без моны. Тезәбез. Менә сиңа да берне. Тегеп чыгабыз. Монда инде һәр кемнең үзенең фантазиясе дип әйтим мен инде. Материалына да карап, кул астында нәрсәләре бар. Бизәү сезнең үзегездән тора инде. Да инде. Менә мин моны хәзер булай иттереп тутырам. Аннары без моны фотога төшереп, онытмас өчен, әгәр дә ошаса әле менә эшләнеп биткән эшебез, ошаса үзебезгә, күңелебезгә хуш килсә, без моны төшереп алабыз да, онытмас өчен, уже тегә башлыйбыз инде. Кулыбызга алабыз җеп,
Менә бу очракта инде җепнең ныклыгын алырга кирәк. Ни өчен дисәгез, ай Арина матур чыга. Менә бит поеткалардан да менә күрәсезме? Хәзер менә мондыйлардан эшләп була, монсы тәңкәләрдән эшләнгән, менә төймәләрдән ничек эшләп була, менә поеткалардан, менә күпме идея бирәбез без. Безне караучыларга, безне күзәтүчеләргә, biz эшләргә өйрәнәсе килгән кешеләргә. Ныклы җеп алмаса, әгәр дә акча тишелгән акча булса, тишелгән акча бар микән? Юк микән? Бар, менә бер тиен. Менә ул специально теге сверла белән, брау белән тишелә бит инде нечкә генә. Ул бик үткен. Менә бу әйбер тамаксаны киеп йөргәндә ул һәрвакыт малай селкенә. И акча нене җепне кисә. Шуңа күрә ныклы җеп кирәк. Теккән чагында бу ул әйберне искә алырга кирәк. Биттеме кызым мондай әйберләр? Безнең мондай ниебез җитмәдеме? Жалко. Эшләп әбдән хәт тәңкә белән тезеп карыйбыз калган өлешләрне. Бирегез әле безгә тәңкәгәрәк. Бармы? Аннан да бар. Булды. Безнең бит әле менә ниебез җитмәде. Так. Хәзер дальше калган өлешенә менә мондай тәңкәләр куярга була. Менә шулай төрле шын акча тәңкәләрдә мөмкин. Сатып алганнарында менә шайтып бу җирлекне тутырырга кирәк бит. Ну ничек кызым? Менә монда безнең җитеп бетмәгән бер өлеше. Ну безнең бу ниебез, мондыйбыз, синеке фирансыннан, моннан табар. Булды. Эштептең? Менә шушы типта. Ну ничек нәрсә әйтерсез? Бик матур. Бик матур булды. Менә бер төрлене шушлай эшләдек. Менә безнең Камил белән Тетя Али шушлай итеп эшләделәр. Монда инде карарлар, анда эшләүчеләр. Молодцы. Бик матур итеп. Молодец, Камилчик. Так, кызым, син дә молодец. Син дә матур итеп эшләдең аны. Өйгә кайткачтан тагын да шулай итеп эшләрбез әлеме? Арина шатмады әле, кире эшли башлады. Менә хәзер нәрсә әйтәсем килә. Менә эшләргә була, менә шушындай иттерә. Менә алай тизәргә була. Монда инде безнең тасма белән муен өлеше дә бизәп куелган. Менә монда отложить диме? Монда куелган. Менә әйдәгез моны без Аринага бүләк итик әле. Ошыймы сиңа Арина? Менә монысы булай итеп бизәлгән. Камилчик, ошыймы? Да. Менә Аринага киртеп куйыйк әле аны. Менә булды. Хәзер тагын берничә төрлене карыйк әле. Менә мондые да бар, булай итеп тә бизәргә була. Менә бу өлештә ана аска өлешкә чәчәкләр ясаганнар. Анарыса, менә мондай сакал дибез инде мондай зурларын, җирлеге зурларын булай итеп тә бизәргә була. Менә мондай иттереп тә. Бу инде яшь кызларга, кичкенә кызларга түгел, зур китиләргә, зурларга шундыйларны эшләргә була мөмкин. Тагын нәрсәләр сорауларыгыз юкмы? Менә мондай чылбырларны әйтәмен дигәнем. Мондай чылбырлар белән менә бу бисерне куйдык бит без. Менә бу бисер урынына менә бу чылбыр белән дә бизәргә була. Менә безнең Василияның менә монда, менә шулай итеп бизәлгән, менә булай итеп кулланырга була. Менә шундай төрле ташлар да бар бит хәзер сатыла торган. Алар белән дә бизәргә була. Менә шул кызлар уенга барганда, бәйрәмнәрдә менә шушындай тамаксасыз бармаганнар. Шулай булгачтан, әгәр дә бүген дә безнең кызларыбыз менә бәйрәмнәргә барганда, менә Арина безнең сәхнәдә җырлап йөри бит инде. Менә ул һәрвакыт матур күлмәге белән матур шушы тамаксасын бәйләп килеп бара инде. Элек аны теге бер саклауыч итеп кигән булсалар, хәзер инде без аны матурлык өчен бизәгеч итеп киябез. Элек безнең әбиләр заманында бу әйберләр, тәңкәле әйберләр, алар берсе дә бизәнү әйберсе булмаган, алар яман көчләрдән, әшәкеләрдән, начарлардан саклану булган. Күпме күбрәк көмеш тәңкәләр белән капланган булсак, шул хәтле без сакланган булабыз дип ышанганнар алар.
Менә шул. Алар чәчләрен дә каплап йөргәннәр, чәч тулымнарын. Менә аренаға чыгып тора әле пока. Но элекке заманда алай итеп йөрмәгән, аны шушындай тәңкәле капчык эченә яшереп куя торган булганнар. Күкрәкләрендә беләзекләр кигәннәр, көмеш беләзекләр. Аларның йөзекләре дә тәңкәле булган, шушылай кичкенә генә вак тәңкәле йөзекләр кигәннәр. Менә кунакка барганда инде улы яшьтәге түтиләр менә шушы дәвәтне кигәннәр, йөрәк ягыннан, йөрәкне сакларга кирәк. Менә безнең менә киеп күрсәтим инде. Менә шушындай тамакса да бәйләгәннәр алар. Еще дәвәтне дә кигәннәр. Кәсилә бу мамадышларда әйтәләр моны. Менә шулай дип. Менә шушылай. Бик матур бизәнү әйберсе утырып тора инде шуның белән генә. Менә минем бүген бәйрәм вакытында, бәйрәм алдында сезнең каршыгызда шушындай күргәзмә дәрес әйберләр күрсәтеп, һәм шуларны өйрәтү дәресе дип әйтим инде. Шундай дәрес уздырдым. Әгәр дә шушыннан кемдә булса, берәр төрле үзенә идея алса, белем алса, белемлек алса дип әйтик инде, үзләренә эшләп карасалар, мин әлбәттә бик риза калыр идем. Менә шушылай, әле гапкади генә күлмәккә киелгән тамакса да бик матур. Менә шушылай инде махсус сәхнә өчен тегелгән күлмәккә дә бик матур. Шулай бит. Бу әйберләребез әле онытылмасын ия, күренеп йөрсеннәр иде әле. Әйткәнемчә, менә аны акчам юк дип утырасы түгел инде. Менә мондай төймәләр инде, публицалар, алар бик күп бит инде. Аларны җайлап, җыеп тегеп кенә куярга кирәк. Үзенә күрә ул барбыр безнең әбиләребездән калган мирасыбызның бер төрі булып торыр иде инде. Ялмасана поеткалардан, шулай итеп. Менә безнең, менә шушы әбиләр киеп йөргән безнең яшь кызлар, әбиләр түгел, яшь кызлар кияүгә чыкканчы менә шундый сыргалар, сырга дип атыйлар, көмеш сыргалар. Буларны мамадыш осталары эшләгән инде. Мамадыш осталарына шулай тәңкә алып барганнар да, менә мондай зур тәңкәне. Ана шушы зур тәңкәдән аларга осталар, көмешчеләр зәткәннәр дибез. Аларга менә шундый сыргалар эшләп биргәннәр. Менә шундый фирүзә кашлар куйганнар. Хәзер инде алар куелып беткәннәр. Ни өчен фирүзә каш куйганнар? Чөнки алар ышанганнар, менә шушы фирүзә ташы, аны теге сатучылар, неләр дип, сәүдәгәрләр төрле базарлардан, җәрминкәләрдән алып кайта торган булганнар. Имештә бу фирүзә ул күз тиюдән саклай, җабан көчләрдән саклай. Элекке вакытта инде ышанулар көчле булган бит инде. Бигрәк тә безнең керәшеннәр арасында алар мәҗүсиләр булганнар бит инде. Шуңа күрә. Менә шуңа. Менә монда да бу эштә дә менә монда бик матур булыр иде. Әгәр дә моннан алка булса, шундый сыргага ошап тора. Менә шундый. Бүгенгә минем сөйләсе, күрсәтәсе эшләрем шушың белән тәмам. Барыгызга да тагын бер кат бәйрәм белән исән сау булыгыз. Дуслар, якыннар, барча халык сезне Петров бәйрәмнәре белән.